Чыгарылышыбызны Идел буе Булгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Аның белән Мөршидә Җихан таныштыра. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Идел буе Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган сәхифәнең бүген соңгы чыгарылышы. Нәтиҗә буларак Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан башкарылган еллык чараларны барлап узарбыз. 2022 елда мөфтият Коръән белеме өлкәсендә уникаль булган 5 яңа проектны гамәлгә ашырды. Алар арасында яңартылган Казан басмасы, Коръәннең 1803 елда чыккан репринт Казан басмасы, кулъязма Коръән, татар дин галимнәренең Коръән фәннәрен һәм Коръән расмын язу кагыйдәләрен өйрәнүгә керткән өлеше дигән фәнни монография Казанда һәм Булгарда Коръәнне берүзлексез хәтем кылу. Моннан тыш Татарстанда узып баручы елда төрле дәрәҗәдә 17 Коръән укучылар бәйгесе узды һәм күренекле татар дин галиме Мурат Рәмзинең тәфсире хәзерге заман татар теленә тәрҗемә ителә башлады. Нәшрият эшчәнлеге Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең традицион ислам кыйммәтләрен тарату өлкәсендәге эшчәнлегенең өстенлекле юнәлешләреннән берсе. Әлеге гамәл Хозур нәшрият йорты тарафыннан гамәлгә ашырыла. Тәмамланып килүче елда мөселманнар арасында дини гыйлем мөмкинлекләрен үстерү максатыннан нәшрият тарафыннан 82 төрле китап, шул исәптән татар дини мирасына караган 18 басма дөнья күрде. Аларның гомуми тиражы 160 500 дәнә тәшкил итә. Быел без татарлар онлайн платформасын эшли башлады. Барлыгы 2000-нән артык кеше татар телен өйрәнде. Татарстанда узып баручы елда яшьләр арасында татар телен популярлаштыруга юнәлтелгән 10-нан артык Тоян Аллаһка, татар азаны кебек иҗади конкурслар узды. Балтач районының Бербаш авылында узган Бөтен Россия балалар мөселман сабан туе 5000-нән артык кешене җыйды. 2022 елда Татарстан мөфтиятының Зәкият Хәйрия фонды җәлеп ителгән акчалар ярдәмендә 170 авыру кешенең, аларның күпчелеге балалар тернәкләндерү курслары һәм техник чаралар сатып алу өчен чыгымнарын каплады. Мобилизация башлану белән Татарстан мөфтиятының Зәкият Хәйрия фонды акча җыюны игълан итте һәм Татарстан мөхтәсибәтләре ярдәме белән барлыгы 8 миллион сум акча җәлеп итте. Әлеге акчаларга республика сугышчыларына хәрби кырларда кирәк булачак әйберләр сатып алынды. Агымдагы елда интернет челтәрендә дәгъват юнәлешендәге эш дәвам итте. Бүгенге көндә социаль челтәрләрдә Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтенең һәм аның карамагындагы оешмаларның 58 аккаунты бар. Нәзарәтнең масса күләм мәгълүмат чаралары үз ресурсларына 44 миллионга якын тамашачыны, тыңлаучыны һәм укучыны җәлеп итте. Якынлашып килүче яңа ел көне Хиҗри календар буенча Җүмәдәл-Ахир аеның 7нче көненә туры килә. Коръәни Кәримдә гасырлар, заманнар белән ант итәм диелә. Ягъни Аллаһы Тәгаләнең кодрәте белән гасырлар, еллар, фасыллар үзгәрә диелгән. Яңа ел дини бәйрәм түгел, әмма изге теләкләр теләү беркемгә дә зыян итми. Киләсе елларыбыз хәерле, имин булсын иде дип, барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, сау булашам. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.